أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد Rabbimiz Allahu subhanahu wa ta'alaga hamd sana maqtovlarimiz Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ixlos ko'ngil turlarimizdan chiqqan salovat sharifalarimiz bo'lsa edi. Sizning bilan bugun сөйләшәсе килгән темам albatta bizning jamiyat uchun, o'zimiz uchun bek aktual bo'lgan tema. Ул да булса гаилә кору, ул да булса никахлар һәм никахлашу. Чөнки яшьләребез parlana, яшьләребез бергә яшәргә тели, яшьләребез кавыша, күрешәләр, очрашалар. Һәм инде никах мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә хәзрәт кирәк, әлбәттә никахны укучы кирәк, шушы никахны башкаручы кирәк. Әти-әниләре яки яшьләр үзләре әлбәттә хәзрәтләргә мөрәҗәгать итәләр. Үземнең тормыш тәҗрибәсеннән булган кайбер хәлләрне генә искә алып үтәсем килә. Мәсәлән, үземә инде алдан яшьләр әгәр дә никахка чакыру бирәләр икән, миннән никах укытуны телиләр икән, без инде гадәттә алар белән алдан очрашабыз. Һәм шунда мин һәрбер яшь парга сорау бирәм. Сезнең өчен нәрсә ул никах? Ничек сез никахны күз алдыйсыз дигән сорауга яшьләр инде бик кызыклы итеп җавапларын бирәләр. Әлбәттә күбесе тырыша Аллаһ каршында вәгъдә бирү, Аллаһ каршында гаилә кору дип. Ләкин иң кызыклысы булды хәзрәт ди. Мин инде ул егеткә рәхмәт әйттем, чөнки ул ихлас күңеленнән әйтте. Никах ул туй үткәрер өчен бер галочка инде ди. Ягъни шушы туйны алга таба туганнар, якыннарны җыюны аны инде никахтан башка оештырып булмый. Безгә никах укытылган булып торсын, никахлы булып торыйк. Ягъни бу ихлас күңелдән үзенең күңелендә нинди уй-фикер бар иде, әлбәттә шуны әйтте. Ләкин никах дигәндә, никахның төп асылын аңларга кирәк. Никах ул килешү төзү. Монда бик мөһим шушы яшь егет, яшь кыз, я булсын ир, я булсын хатын-кыз. Шушы ике кеше парлашканда, әлбәттә шушы ике кеше парлашып гаилә кора, ләкин бит аларның туганнары бар. Аларның әти-әниләре бар, әби-бабалары бар, аларның инде абый-апалары бар, аларның инде зур бер нәселе бар. Һәрберсенең артында тора торган нәсел. Һәм шушы никах белән әлбәттә әлеге зур нәсел бер-берсе белән туганлашалар. Алдагы көндә бер-берсенә кода һәм кодагый дип эндәшә башлыйлар. Шуңа да яшьләребезнең парлануы, аларның парлы яшәүләре аны инде ныгытырга кирәк. Анда ике зур нәселне килештерергә кирәк һәм никахның шартларын да әлбәттә шушыңа туры китереп без инде үтәргә тырышабыз.